Исәнмесез тамашачыларыбыз, моң сандыгында без бүген Курай турында сөйләшәбез. Курай атамасының этимологиясына кагалырбыз, тарихын бераз барларбыз һәм әлбәттә Курай тавышын тыңлап китәрбез. Без беләбез, Курай татар һәм башкорт халкының традицион музыка уен коралы. Инде иң башта беләсебез килә, нинди материалдан, нинди үләннәрдән ясаганнар элек халыкта бу уен коралын. Мәсәлән, башкорт халкы ясаганнар реброплотник уральский исемле Уралның, Урал тауларының көньягында үсә торган үсемлектән. Ул татарча атала Курай үләне дип, шулай башкортлар атыйлар. Менә ул шундый үлән була. Шундый озын, эче куыш үлән. Иң кулай үләннәрнең берсе. Татарстанда мондый үлән сирәк үсә, Кызыл китапка кертелгән, ләкин Татарстанның кайбер районнарында үсә мондый Курай. Ләкин татарлар башка үләннәрдән ясый торган булганнар Курайларын. Ул үләннәр, мәсәлән, русча атала дягиль лекарственный. Татарча тәрҗемә иткәндә шома көпшә дип атала. Яки ясый торган булганнар дудник лесной. Шулай Курай үлән дип атала. Аннан соң инде гомумән андый үләннәр күп, ләкин мин әйткән үләннәр алар кулайрак. Мәсәлән, менә минем кул астында сакланган менә шундый үлән. Исемен төгәл әйтә алмыймын. Менә шундый үләннәрдән бик ул тиз ватылучан үлән. Шуңа күрә бер Курай беренче уйнауга гына җитә торган булган. Шуңа аны күпләп җыйганнар да кыш буена җиткерә торган булганнар. Әйдәгез инде бераз Курай исеменең барлыкка килүен дә барлап китик. Гомумән, уен коралын нинди материалдан ясыйлар, шушы материал исеме белән кирип китә, саклана. Менә мисал китереп китим. Мәсәлән, борынгы шумерларда гит дигән уен коралы булган. Гигит шулай тынлы уен коралы. Шулай ук камышны ги дип атаганнар. Күрәсезме? Камыш ги дип атала, уен коралда гит дигән исемдә була. Шулай ук, мәсәлән, бүгенге көндә фарси телендә Ираннарда уен коралын най дип йөртәләр. Шулай ук камыш та най дип атала. Бүгенге көндә ике фараз бар. Менә ничек барлыкка килгән Курай сүзе. Берсе инде Урта Азия халыкларының тәэсире нәтиҗәсендә барлыкка килгән дигән фикер бар. Икенче юнәлеш бу Төрки халыкларының тюркизация дибез инде. Барлыкка килгән атамалар. Мәсәлән, фарси телендән Курай белән най кушылыш. Курай ул кыр дигәнне аңлата, най камыш дигәнне аңлата. Курай, най. Курай атамасы. Инде төрки халыкларының күпчелегендә Курай сүзе бер мәгънәдә була. Курай кыр дигән мәгънәдә. Әгәр әле чагыштырып китик, мәсәлән, төрки телдә, Алтай телендә кагурай дигән сүз бар. Кагурай как. Без беләбез, каккыр дигән сүзне аңлата. Безнең телдә дә как Курай, кырган мәгънәсендә атала. Мәсәлән, Алтай телендә каурай бар, шулай ук кыры камыш дигәнне аңлата. Мәсәлән, Сибир халыкларында бар шундый сүз курау. Курау ул киптерергә, курарга, киптерергә дигән мәгънәдә. Шулай кырган мәгънәсендә була. Аннан соң безнең күрше төрки халыкларда күрше чуашларда да һәм күрше финно-угыр халыгында, мари халкында да бар каура сүзе. Ул төркиләрдән кергән булса кирәк. Каура сүзе кыры, тиз сына торган мәгънәдә бар. Менә күрәсезме, никадәр атамалар бер үк мәгънәгә ия. Аннан соң инде бераз тарихына да кагылып китик. Без беләбез, мондый Курайлар алар сакланмый, тиз чери, ватыла. Шуңа күрә археологик казылмаларда мондый материаллар сакланмаган. Ләкин шулай да Татарстанда, Актаныш районында, Такталышык авылында казылмаларда мондый Курайларны тапканнар. Шулай ук Башкортстанда табалар мондый, тапканнар мондый Курайларны, ләкин сөяктән ясалынган. Курай сөяктән ясалган берме күпме уеннары бар икән әйтә алмыйм, ләкин мәсәлән Такталышыкта уемы булмаган флейтлар табалар. Бу инде бик борынгы уен коралларына кагыла. Инде, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, әйдәгез сүздән музыкага күчик. Хәзер без бергәләп Алабугадан килгән музыкантны тыңлап китик. Аның исеме Тәлгать Зарипов. Ул безгә безнең татар киләрен Курайда
озын курайда уйнап күрсәтер. Әйдә әле бергәләп Тәлгатне тыңлыйк. Рәхмәт Тәлгат, искиткеч матур булды. Шуннан да Курай тавышы искиткеч матур. Шуңа да инде аны башкорт халкы бик ярата, без дә яратабыз. Инде шуның белән сәхифәне төгәлләрбез, хөрмәтле тамашачылар. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.